Сәлам дуслар, әмма ләкин ягъни шуга бәлки тимә хатта. Ошы теркәүестәрде дөрес кулланмаһаң, эшләрең һин хата. Улар менән мин Венер Фәйзуллин таныштырам. Теркәүестәр ярдәмче һүзләр рәтенә инә. Әгәр дә фикерегезне туплай алмай ыкмык итеп торһагыз, теркәүестәр һезгә ярдәмгә килер. Улар ябай һөйләмдә баш кисәктәр менән эйәрсән кисәктәрде бер-береһенә теркәй, бәйләй. Улар ярдәмында ябай гына һөйләмде кушма һөйләм менән үзара тоташтырырга була. Мәсәлән, Дима тормыш иптәше Айгөлде нык ярата. Хатта уның өчен башкорт телен өйрәнә. Был һөйләмдә егеттең мөхәббәтен күрһәтеп, хатта теркәвесе уның хис-тойгыларын көсәйтә, теркәй, бәйләй. Әмма ләкин ягъни шуга бәлки тимә хатта. Ошо ябай теркәүестәрде бихисап кешеләр бергә кушып һөйләргә ярата. Мәсәлән, бүген Айгөлемә һары сәскә бүләк итәргә булдым. Әмма ләкин уга охшамавы ихтимал. Күрәһегезме? Был егет бер көндә 2 хата эшләй язган. Әмма ул бездә карагандан һуң аңлагандыр. Шулай кушма теркәүестәр була. Әгәр дә шулай ук шуның өчен, шуның аркаһында һәм башкалар. Уларны ла бергә кушып һөйләргә ярамый. Мәсәлән, Айбулат Гөлйөземде борсыгыһы килмәне. Шуга күрә үзенең озак йөрүенең төп сәбәбен дә һөйләмәне. Бында дөп-дөрес һөйләм. Айбулат кебек булыгыз. Шулай дуслар, башкортса һөйләшәйек, теркәүестәр кебек аерым торайык, бергә булайык. Һау булыгыз.